Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Хайр, Околы смарт заводы негізіне бірінші тошны салдылар. Шарада Рүстәм Минниханов катнашты. 15 яшьлек укучы зыян күргәне кыз сугба этләрнең һөҗүм итү корбаны була. Коткарыгыз, янабыз, Тимирясев исемендәге Казан инновацион университетында масштаблы өйрәнүләр узды. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 3 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21573 очрагы билгеле. Аларның 18632 терелгән, 30-ы узган тәулектә. Казан мәктәбендә фаҗига вакытында зыян күргән кызны Мәскәү клиникасыннан чыгарганнар. Табиблар хәзер баланың хәлен канәгатьләндерерлек дип бәяли. Федераль клиникада Казан мәктәбенә һөҗүм вакытында зыян күргән 4 бала һәм 3 олы кеше кала. Моннан тыш, Балалар Республика клиник хастаханәсендә 3 пациент дәвалануын дәвам итә. Аларның хәле тотрыклы дип бәяләнә. Россия премьер-министры КАМАЗ автомобиль заводында булды. Михаил Мишустинга предприятие территориясын күрсәттеләр, соңгы яңалыклар белән таныштырдылар. Шулай автогигантның төп җыю конвейерында да булдылар. 12 литр күләмле 6 цилиндрлы двигатель җыю производствосына аерым тукталдылар. Җыю процессы контрольдә тотыла. Ул хезмәткәрнең хаталы гамәлләре булган очракта тасмага двигательне алга таба җыю өчен күчерергә мөмкинлек бирми. Шул рәвешле яраксыз продукция чыгаруга юл куймый. Михаил Мишустин Чаллыга визиты кысаларында КАМАЗның киләчәктә үсеше турында киңәшмә үткәрергә тиеш. Тулырак репортажны иртәгә кичке сагат 7-дә карагыз. Шулай ук бүген Татарстан Республикасы президенты Рүстәм Минниханов эш сәфәре белән Чаллыга килде. Республика башлыгы Хайр Околы смарт заводы нигезенә беренче ташны салуда катнашты. Исегезгә төшерәбез, Кытай корпорациясе Россиядә эшләүче иң ире инвесторларның берсе. Татарстан территориясендә акыллы завод төзү турындагы меморандум 2019 елда Россия һәм Кытай дәүләтләре башлыклары катнашында имзаланды. Церемония закладки первого камнеугольного завода по производству холодильного и морозильного оборудования индустриального парка «Хайр». Әнә шулай көрәкләр белән берничә секунд эчендә яңа проектка нигез салдылар. Хәзерге вакытта Чаллыда Хайрның 3 предприятиесе эшли. Аларда 1000 эш урыны булдырылган, инвестицияләр күләме 10 миллиард сумнан артып киткән дип билгеләп үтте Рүстәм Минниханов. В ближайшей перспективе еще значительные вливания будут. И, конечно же, хочу отметить профессиональную работу команды компании «Хайр». Я хочу пожелать нашему проекту успеха. И как у нас говорят, «Хайры сагатта булсын», добрый путь, добрый час. Акыллы завод Хайр яңа индустриаль паркының беренче проекты булачак. Аның гомуми майданы 127 гектар. Инфраструктура һәм юллар белән бәйле мәсьәләләр бар, әмма алар хәл ителә дип өстәде Рүстәм Минниханов. Акыллы җитештерү кулланучыларның шәхси заказлары буенча инновацион продукцияны күпләп чыгарачак. Марка Хайра известна во всем мире. Пользуется она большой популярностью и у нас, и в России. Уверен, что новая продукция умного завода получит самый широкий спрос. Яңа смарт заводта барлык җайланмалар һәм технологиялар интернет белән тәэмин ителәчәк. Предприятие эш производствоны үз эченә алачак. Суыткыч җиһазлары, туңдыргыч җиһазлары һәм коммерцияле суытулары. Данные холодильные морозильные лари – это новая технология для России, потому что в своем классе энергосбережение относительно аналогов на 100-150 Вт в час меньше. Морозильное оборудование находится в постоянной эксплуатации в магазинах. И эти морозильные лари дают экономию для конкретного магазина, каждый ларь, около 20-25 тысяч рублей в год. Ларьларның хезмәт итү вакыты 7 ел, аналыклар белән чагыштырганда бу 2 тапкырга озаграк. Проектны киләсе елның 3нче кварталында гамәлгә ашырга планлаштыралар. Завод 836 яңа эш урыны булдырырга мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Соңгы вакытта кешеләр еш кына сугба этләр һөҗүме корбанына әверелә. Күптән түгел социаль челтәрдә 15 яшьлек укучыга автостанция янында хуҗасыз этләр өйрө ташланган дигән мәгълүмат пәйда булды. Тулырак калдагы материалда.
Этләрне һөҗүм итүе тимер юл вокзалы бинасында урнаштырылган видео күзәтү камерасына эләккән. Кадрларда кызның товар поездына ничек баруы күренә. Бу вакытта аны ике зур эт эзәрлекли башлый. Видеога этләрне һөҗүм итүе кермәгән, вакыйга урынын кыз үзе мөстәкыйль ташлап китә. Йортсыз хайваннар вокзалда инде озак еллар яши. Алар чипланган, колакларында биркалар бар. Вот собаки, вон есть, но они все свои, они как родные собаки-то эти-то. Они ничего не делают, никого не кусают, как говорится, не лают ни на кого. Без мәктәп укучысына этләр һөҗүменең шаһиты булган Чаллыны очраттык. Ул аңлатканча, кызны тешләгән эт беренче тапкыр гына кешеләргә ташланмый. Она все кусает, она в прошлом году кусала. Пришла за ногу, хапнула и все. Вот и все. Мы ее прогнали. Куда прогнали? Через дорогу убежала вон туда. Укучы җитди зыян күрмәде дип шәрехләделәр сәламәтлек саклау учреждениесында. Травмпунктка яшүсмернең ярасын эшкәртәләр һәм өенә озаталар. Бу факт буенча транспорт прокуратурасы тикшерү оештырган. 29 мая текущего года поступила информация о том, что в непосредственной близости от железнодорожного вокзала Набережной Челны на девушку 2006 года рождения напали бродячие собаки, в результате чего она получила укушенные раны левой ягодицы. Девушка была госпитализирована в Камский детский медицинский центр. По данному факту Камская транспортная прокуратура проводится проверка. Әйтергә кирәк, Чаллыда хуҗасыз хайваннарны тоту белән Горкоммунхоз шөгыльләнә. Хокук бозулар ачыкланган очракта оешма җаваплылыкка тартылачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Коткарыгыз, ярдәм итегез, шәһәрнең бер уку йортыннан хәвефле сигнал килде. Янгын сөндерүчеләргә бинада ут чыгу турында хәбәр итәләр. Бу урынга кичекмәстән шәһәрнең махсус хезмәтләре чыкты. Тимирязев исемендәге Казан инновацион университетында масштаблы өйрәнүләр шундыйрак иде. Тулырак Лилия Гатина материалында. Янгын сигнализациясе дәресләр вакытында эшләде, шунда ук эвакуация башланды. Студентларга һәм укытучыларга бинадан китү өчен 3 минут вакыт кирәк булды. Өйрәнүләр буенча 2 кеше эвакуацияләнә алмаган, аларга коткаручыларның ярдәме кирәк булган. Мондый хәлдә ни эшләргә? Иң мөһиме паникага бирелмәү, бөтен гамәлләрне тиз һәм төгәл башкарырга кирәк дип киңәш итә янгын сөндерүчеләр. Личным составом первого отделения 55-й пожарно-спасательной части 15-го отряда города Набережной Челны произведено спасение пострадавшего со второго этажа условно с помощью спасательной веревки, второго пострадавшего с помощью спасательного устройства в виде капюшон, а также произведено тушение очага горения условно. Тимирязев исемендәге Казан инновацион университетында укулар минем куркынычсыз каникулларым акциясе кысаларында узды. Республиканың Гомум Россия халык фронтының яшьләр командасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән бергә мастер-класслар, күрсәтмә чыгышлар үткәрә һәм куркынычсызлык техникасы кагыйдәләре турында искә төшерә. Гадәттән тыш хәл министрлыгы хезмәткәрләре кабатлаудан туктамый, теләсә кайсы янгынды сөндерүгә караганда кисәтү җиңелрәк. Бу хакта да онытмаска кирәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, Яңалыклар. Келесі мәгълүматы машина йөртүчеләр игътибарына 7 июнь көнне электр энергиясе өзелү сәбәпле Раскольников һәм Марат Юсупов урамнары киселешендә светофор эшләмәячәк. Ул көнне барлык машина йөртүчеләргә иртәнге сәгать 8-дән көндезге 1-гә кадәр үз маршрутларын алдан карап кую сорала. Мен сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Сүз уңайнан прививкага Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре порталы ашадам язылырга була. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибар алу өчен рәхмәт. В санатории Шифалы-Суижминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. Кунгурский техникум-интернат приглашает на обучение лица с ограниченными возможностями здоровья без возрастных ограничений. Пермский край, Кунгурский район, поселок Садо-Ягодное.